Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Якыннарыннан изге теләкләрне, сихри көз көннәрендә үзләренең матур бәйрәмнәрен билгеләүчеләргә җиткерүче, чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сезне сәламли. Беренче котлау хатыбыз, хөрмәтле юбилярыбыз Ирина Мәгъруф кызы Кариповага яңгырый. 9 сентябрь көнне безнең гаиләдә зур бәйрәм. Безнең өчен бик якын булган әниебез, картыебыз Карипова Ирина Мәгъруф кызының 70 яшьлек юбилее. Әниебез нәкъ 70 ел элек югары Яркәйдә Кариповлар гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Үзенең апайлары Радик һәм Валерий өчен ул ярдәмчел һәм игътибарлы апа, үрнәк булып үсә. Мәктәпне тәмамлагач, Бөрі педагогия институтына рус теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә. Укуын уңышлы тәмамлагач, Аккүз авылы егете Муллагалиев Илфаска кияүгә чыгып, шушы ук авылда гомер буе рус теле һәм әдәбияты укытып, лаеклы ялга чыга. Таләпчән, тырыш укытучы булу белән бер рәттән бик ярдәмчел, нечкә күңелле, олы йөрәкле, уңган хатын-кыз, кайгыртучан әни була белде. Мәктәп коллективында һәр укытучының, һәр баланың уңышларына сөйнеп, янып, көйеп яшәде. Әле дә ул кирәк чакта төпле киңәшләрен биреп, ярдәм итеп тора. Укучылары аны онытмый, һәр вакыт хәл сорашып, бәйрәмнәрдә шалтыратып, яисә интернет челтәрендә котлап, хәбәрләшеп торалар. Әниебез уңган хуҗабикә, кунакчыл, улы җанлы кеше. Ул бер вакытта да эшсез тормый, бик актив тормышта яши. Җәй көннәрендә бакча үстерә, велосипедта йөри, бал кортлары белән шөгыльләнә, кош кортлар үстерә. Кыш көннәрендә безгә, балаларына, оныкларына җылы ыек башлар, башмаклар бәйли. Оныкларны тәрбияләүдә бик булыша. Аларны җылы ашлары белән каршы ала мәктәптән һәм түгәрәкләргә озатып кала. Әниебез, сине чын күңелдән шундый зур гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Алдагы көннәрдә дә авырмый, кайгы-хәсрәт күрми, озын гомер итүеңне, кадерләп үстергән балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә, туганнарыңның, сөекле әтиеңнең күңел җылысын тоеп яшәргә насыйп итсен. Шатлык тулы якты көннәр сиңа гел юлдаш булсын. Бүгенге матур мизгелләр гел кабатланып торсын. Күңелең гел игелектә, сокланып һич туймыйбыз. Юбилеең, бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйбыз. Иң изге теләкләр белән кызың Нәркәс, кияү Марат, ныкларың Аида, Айлинә, Самир. Хөрмәтле юбилярыбыз Ирина Мәгъруф кызы, 70 яшьлек истәлекле юбилеегыз котлы булсын. Балаларыгыз, якыннарыгыз белән бәхет нурларында кыйнап, якты дөнья матурлыгына сокланып, озын-озак исәнлектә, саулыкта яшәргә насыйп булсын. Бәйрәм бүләге тик сезнең хөрмәткә яңгырый. Yaz gibi gütedi, çalışaşını kursen de uftanma. Yaz gile de gide, ömür şulay öte.
Yaz kile gide ömür şulay üte Uftanıma, uftanıma, uftanıma Uftanıma bittiğinin uzvan güberen Uynap bilip yine ütmegen Sina nasip bulgan Vakıda hıt zur şatılık Yaptı gün ele bitti uzamagan Sina nasip bulgan Vakıda hıt zur şatılık Yaptı gün ele bit Ömürler yaz günü gütedip Çalışasın kursen de uftanıma Yaz bile de gide ömür şulay üte Uftanıma, uftanıma, uftanıma Yaz bile de gide ömür şulay üte Uftanıma, uftanıma, uftanıma Uftanıma, uftanıma, uftanıma Uftanıma, uftanıma, uftanıma